Hürmetli televizor караусылар, hürmetli qonaqtar, икенче тур кем башлырак дип атала. Без әлегә тәнкә буенча безнең 20нче башкорт гимназия алдарак килә, димәк, беренче булып һез хайлайыгыз һәм кайһы теманы алабыз, кызлар. Халык иҗатын. Халык иҗатын алабыз, дисә тәнкәлекте алабыз. Тәнкәлекте алайык. Халык иҗатында тылсымлы көстәр, сихырсылар катнашлыгында барган төрле уйдырма вакыйгаларга курылган сәсмә әсәр нимә дип атала? Варианттар: әкият, хикаят, риваят, легенда. Әкият. Кызлар ризабызмы? Риза. Алкышлайбыз булай булмас. Дөрес. Өстән тәһәттәге әкият булды бу. Хәле бит кызлар. Тарих. Әдәбият. Әдәбият сәтән инде ул. Өст инде нимә? 20нчеләр өст алганда 2 менән баскан отмай инде. Язучы Тәскирә Даянованың тәүге әкият китабы нисек атала икән? Варианттар: Ак хак карга бүләге, Кан баба, Ышан урман һәм дә Хуңгы шырпы. Тәскирә Даянова мәктәптә эшләгән сагында бәләкәйләр өчен тәрбияви темаларга арналган әсәрләргә кытлык тояла, шуңа күрә ул үзе яйлап иҗат итә башлый. Һәм дә 1994 ел бына ошо китабы сыга уның. Һәм һезнең вариант Ак карга бүләге. Дөрес я куркып әйтәләр, бүләге битте. Ак карга бүләге 3 тәнкә. Мәктәптә эшләгән елларында бәләкәйләр өчен тәрбияви темаларга арналган әсәрләргә кытлык тоя һәм дә үзе иҗат итә башлый. Һәм дә ак карга бүләге 1994 елда тәүге әкият китабы булып дөнья күрә үзегә. Табигать. Истәнкә. Бөркеттәр нисә яшендә генә аяк кыра башлай? Варианттар: 3, 1, 2, 5. Бөркеттәр 2 яшендә аяк кыра башлай дип уйлыйбыз. Команда нисек уйлай? Килшек. Бөркеттәр бик яй үрсәйдәр. Улар шуга күрә 5 яшендә генә улар аяк кыра башлай, һәм дә бер генә бала улар сыгара. Кызлар һайлайбыз, кайда теманы алабыз? Тарих. Тарих. Ой, тарих. Исәтән инде ул. Кисәү. Халык ара балалар көнен үткәрү турындагы карар кайһы калаларга кабул ителә? Женева, Париж, Рим, Будапешт. Беренче. Һәм һезнең вариант? Беренче вариант Женева тегезме? Кызлар ризабызмы? Моны әгәр дә Париж. Париж дип әйтәгез, дөрес булмасын. Дөрес җавап Женева, дөрес. Алкышлайбыз, кызлар. Үстән кәһәнеке. 1925 елда балалар иминлеге мәсьәләләренә арналган бөтә дөнья конференциясында кабул ителгән. Икенче дөнья сугышынан соң Парижда хатын-кызлар конгрессы үтә һәм унда балаларның бердән-бер бәхет гарантияһы дөньяла тынычлык булдыру турында ант бирә. 1950 елның 1 июнендә беренче тапкыр халык ара балаларды яклау көне үткәрелә һәм елда оештырыла башлай. Хәйләбез. Кеше һәм ямгыять. Истәнкә булган әйдәгез. Әхмәт Зәки Вәлиди туган фарсы теленә кемдән өйрәнә икән? Атаһынан, Зәйнулла Рәсүловтан, Шәмсетдин Зәкидән һәм дә Әсәнән. Әсәһенән дип уйлыйбыз. Кызлар исә уйлайбыз. Әсәһе бик укымышлы кеше булган ул. Һәм дөрес уйлайбыз, Үстәнкә. Һезнеке дөрес. Әхмәт Зәки Вәлиди, Иран дәүләтенең хәзерге хөкемдары Мөхәммәд Риза Шах менән 2 тапкыр очрашуда һөйләшкән сакта ул фарсыга кая өйрәндегез дип сораны. Әсәемдән дип җавап бирде. Әсәегез Иран кызы инеме дип гаҗәпләнде. Чөнки Шаһин Шах минем фарсы телендәге әйтелешемдән Бухара таҗиктары һөйләшеннән аерылуына игътибар итте. Хайлайбыз, кызлар. Мәдәният. Мәдәният исәтәнкә. Сәнгелдәктең тәүге тапшыруында кем башкаруында йыр яңгырай? Фәнүнәт Сиражетдинова, Алһу Бәхтиева, Гөлдар Ишкыватова, Гөлсем Бикбулатова. Бик озак ул йыр яңгыраны. Фәнүнәт Сиражетдинова дип уйлыйбыз. Һәм һезнең вариант Фәнүнәт Сиражетдиновамы? Алабызмы, кызлар? Муса Сиражи һүзләренә, Роза Сахаутдинова көенә иҗат ителгән бишек йырын Фәнүнәт Сиражетдинова башкара, дөрес, кызлар. Хайлайбыз. Спортта хайлайбыз. Спорт өстәнгәме? Әйе. Улай экранга карайбыз, кызлар. Менә бу билдәле биатлончыны әйтегез. Кем икән ул? 3 тапкыр дөнья чемпионы.
10 елдагы Ванкувердагы кышкы Олимпия ойындарында эстафета составында бронза медаль яулаучысы. Рәсәйдең атказанган спорт мастеры. Фамилия Чудинов. Якынрак. Чудов. Дөррөт исеме. Максим Чудов. Максим Чудов. Ул сыгышым белән Үфе районы Михайловка авылына. Филипп икәнен беләйин. Дөррөт. Үстәнкә, эзлеккә кызлар. Хайлайбыр. Фән үстәнкәлекме? Әйе. Нияз Мәҗитов студент елдарында кайһы билдәле археологның экспедициясында катнаша. Бигрәк егин ора булып сакта булы. Баянтар Бадыр, Шилинский, Шакуров, Збруева. Таш, бронза буат кадылмалары буенча билдәле археолог ул кешекәй. Һәм шул кешенең экспедициясында булу бәхете тияуга. Нияз Мәҗитов белән бит кем икәнне бит. Билдәле галим. Һәм һезнең вариант 3-нче вариант. Шакуров дидегезме? Таш, бронза буат кадылмалары буенча билдәле археолог Отто Николаевич Бадер. Һәм дә шуның экспедициясында булу бәхете тияуга. Хайлайбыз. Халык иҗаты 2 тәңкә. Бұл минең йырым, үҙемдеке, тәү ишеткәндә үк түгел, ә уның икенсе тапкыр, ягъни минең өсөн тыуган мәленнән алып, рухым уга сат ябышты, гомерлеккә хужа булды. Мостай Кәрим кайһы халык йырын үҙенеке итеп исәпләгән икән. Бейеш, Сибай, Уйыл, Зөлхизә. Әгәр дә һүзләрен уйлап карагыз бу йырҙарҙың, башҡорт халык йырҙары был. Уйылды үҙенеке тип исәпләгән. Мостай Кәрим Бейеш дигән йыр хаҡында әйткән икән. Барықты. 2 тәңкә бит. Әй. Зәйнулла Рәсүловты беләһегеҙ кем икән? Әле үҫмер генә Әхмәт Зәки Вәлидигә алтын тәңкә бүләк итә. Әхмәт Зәки ул аҡсаға нимә ала икән? Ат, китап, арба, тун. Китап. Әлбиттә, бында башҡа варианттарҙың булыуы мөмкин дә түгел, ҡыҙҙар. Шулай бит. 2 тәңкә һеҙҙеке. Ул бар аҡсаға китап һатып ала. Зәйнулла Рәсүлов уның был эшен бик тә хуп күрә. Алҡышлайбыҙ, ҡыҙҙар, икенсе торғанда гына етте. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, беҙ 20-нче башҡорт гимназия хаҡында һөйләшеп китәбеҙ. 40-нчы балалар баҡса торғанда. Бөтә нәмәне белдек хәҙер. Безнең Фатима Хамид кызы Мустафина исемендәге 20-нче башҡорт гимназияһы 1970 елда үҙҙәренең ишеген баш ҡалала йәшәүсе башҡорт балалары өсөн аса. Иң беренсе уҡыусылары булып инде беҙҙең башҡорт зыялылары, яратҡан халыҡ шағирыбыҙ Рәми Ғариповтың балалары шунда уҡырға төшә. Бик күп билдәле мәҙәниәт, сәнғәт эшмәкәрҙәре, шағир, яҙыусыларҙың балалары беҙҙә белем алалар. 48 йыл булды инде. Ул бөтә көсөн йәлләмәйенсә балаларҙы башҡорт телен белһендәр, башҡорт телен яратһындар дигән маҡсатҡа табынып эшләйбеҙ. Алла бирһә, 2 йылдан 50 йәшлек юбилейыбыҙҙы ҡаршы аласаҡбыҙ. Алтын юбилейға әҙерлектәр барамы һуң булай? Бара, Аллаға шөкөр. Бына һеҙҙең мәктәпкә мин иҫләгәндә заманда бик ҙур конкурстар менән алына ине балалар. Ниндәйҙер имтихандар биреп, әҙерлектәр үтеп. Ә хәҙер шул мәсьәлә нисек тора бына һеҙҙә? Йыл һайын 1 октябрҙан беҙҙең гимназияла әҙерлек төркөмө эшләй башлай. Унда беҙҙең гимназияға уҡырға бирергә теләүсе ата-әсәләр ғариза яҙып, ошо төркөмдә шөғөлләнәләр йылып әйләнәһенә. Һәм курстар бөткәс, апрель аҙаҡтарында әңгәмәләшәбеҙ балалар менән. Әңгәмәләшеп, башҡорт телен үҙләштерҙеләрме, нимәгә өйрәнгәндәрен күрһәтәләр инде. Уны имтихан тип әйтеп булмай инде, әлбиттә. Шул әңгәмәгә ҡарап ала. Әңгәмәгә ҡарап алабыҙ. Һәм төп маҡсат инде беҙҙең башҡорт телен белеү тора. 30-32 бала уҡыған кластарыбыҙ бар. Кластар тулы. Ҡайһы балалар баҡсанан килделәр күберәк? 40-нсы балалар баҡсаһынан да киләләр, 270-тән киләләр һәм әлбиттә беҙҙең иң төп балаларыбыҙ 13-нсе балалар баҡсаһынан килгән балалар инде. Улар беҙҙең гимназияның биҙәге булып торалар. Балалар баҡсаһынан шул тиклем матур башҡорт телендә һөйләшеп, башҡорт теленең үҙенсәлектәрен, йолаларын белеп киләләр һәм улар менән әлбиттә эшләү күпкә еңелерәк. Шулай уҡ телде бик белеп бөтмәгән балалар да килә. Әммә ләкин улар өйрәнеп, белеп сығып китәләр дип әйтә алам. 11 йыл эсендә. 11 йыл эсендә. 11 йыл эсендә дип түгел, менә беҙ башланғыс класс уҡытыусылары булараҡ 4 йыл эсендә лә бик ҙур үрҙәрҙе үрләп сығып китәләр инде яулап. Мин үҙем
Өфөләгә 108 урыс мәктәбендә эшләп килдем. Унда башкорт теле укыттым. Шулай ук башлангыч класстардан да укыттым. Һәм быел 1нче ел гына мин ошо 20 гимназияла үземнең улымды алып килдем 1нче класска. Мин башкорт балаларын укытам дип килдем. Ә улым башкорт телен өйрәнһен дип алып килдем ошо гимназияга. Һәм бу мәктәпкә килүемә бер дә үкенмәйм. Киресенчә куанам гына, шатланам гына. Классымда укучыларым бик һәйбәт, акыллы, тәртипле, матур балалар. Мәктәптә бик күптәр тамамлаган, бик билдәле шәхестәр бар. Менә шулар менә горурланырга очрашулар булып торамы һездә? Әлбәттә, очрашулар булып тора һәм төрле сараларга без үзебезнең сыгарылыш укучыларын сакырып торабыз һәм иң күп, иң яратып каршы алган безнең сыгарылыш укучылары Ант төркеме, Алмаз Гафаров менән Рәмил Ихсанов, улар безгә һәр вакыт шатланып, безнең сакыруыбызны кабул итеп киләләр. Һәм тагы шуны әйтеп үтәргә кирәктер дип уйлыйм, Алмаз Гафаров үзенең кызын быел 1нче класска укырга алып килде. Мин 2017 елда Башкорт дәүләт педагогия университетын тамамлап, үземнең 20нче гимназияма башка статуста кайттым дип әйтәм була, педагог-психолог булып. Инде уңыштар? Уңыштар яхшы, бөтен балалар менән эшләү миңа бик охшай. Бу иң мөһим дип уйлыйм. Менә уку йортында алган белемегез монда нисек кирәк тияме? Бик күп практика кирәк. Балалар менән эшләгәндә ниндидер кайвакыт кәңәш кирәк, ярдәм. Шул диагностика, коррекция, профилактика эшләре бөтәһе инде. Һөйләп китһәң бик күп унда. Касан бер генә һөйләшү җитә, касан күбрәк теге занятиялар үткәреп сакырып, ата-әсәләре менән һөйләшү. Һезнең мәктәп ул электән билдәле бит инде ул. Йыр, бию буенча, спорт буенча лабына. Соңгы вакытта менә КВН откырдар кемдер әле онда? 20 централ. 20 централда менә бик билдәле булып китте. Район күләмендә, кала күләмендә. Һездә драм кружок эшләп килә бит инде бит. Драм кружок кызганычка каршы оптимизация дип кыскартылды. Фәния апай Валихмәт кызы безнең балалар бик матур гына шөгыльләнә иде. Һәм менә шул КВНга кайтып калганда күбесенчә үзебезнең көстәр менән, әмма ләкин хәзер 16 ел бара бит инде ул. Шаяндар һәм тапкырдар клубының эшмәкәрлеге безнең сыгып киткән балаларыбыз хәзер килеп туган мәктәпләренә ярдәм кулдары һузалар һәм әлбәттә ситтән дә сакырга туры килә. Республика кимәленә сыкканда дип әйтергә теләйм. Тагылар инде менә уңыштарга нидә саралар үтте менә соңгы елларда? Саралар күп үтеп тора инде ул, төрле башкалалар республикала үткән сараларның береннән дә ситтән калмайбыз. Бөтә үткәрелеп килгән олимпиадаларда, класстан тыш, мәктәптән тыш сараларда бик актив катнашабыз. Менә безнең иң зур казанышларыбызның бере Шафикова Әминә 2 ел рәттән региональный бөтә Россия конкурсында катнашып, былтыр еңеп кайтты. Менә быел әлеге мәлдә тагыла ул киткән конкурста катнашып йөри бит инде. Бөтә Россиядә безнең мәктәбебезне күрһәтеп, танытып йөри. Ой, Фәрнәдә алкышлап китәйек ул кызыкай. Безнең мәктәп дигән. Һәм әлбәттә уның җитәкчесе Шафикова Гөлсем Галимиян кызының бында бик зур көс салуы инде. Ә менә оптимизациягә эләкмәй калган инде түңәрәктәр калды уңызда. Безнең гимназияла Курай түңәрәге эшләй. Курай түңәрәге булды ти. Юниор Хаганбаев алып бара. Һәм Тэквондо, спорт ягына. Бию, Карате, көрәш. Карате бар инде бит. Бар. Менә егетләр өчен сынмаган инде һәйбәт түңәрәктәр. Спорт буенча ла безнең кубоктар бик күп инде ул. Районда ла беренче, икенче урындан калгандарыбыз юк. Бында шулай бик күп көс саллар бит инде безнең физкультура укытучылары Вазих Минвагизович, Илмар Маратович һәр вакыт кубоктар алып, грамоталар алып кайтып торалар. Рәхмәт кызлар. Рәхмәт зур, бик матур күзләр, бик матур яңалыктар ишеттек сезнең мәктәп турында. Шулай итеп икенче тур тамам, тәңкәр әйдәгез бит өченче турдан уңганнар, яраймы кызлар? Хөрмәтле телевизор караучылар, алда өченче тур безнең белән калыгыз. Тагы да кызыграк буласы. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхняя одежда для взрослых и детей. Почувствуй мягкость теплого гусиного пуха. Продукция представлена на Свердловском рынке и в интернет-магазине. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт.
Компания «Башкирский гусь» предлагает гусиное инкубационное яйцо, суточный и подрощенный молодняк гусей, мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы комбикорма собственного производства. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на Свердловском и Центральном рынках, а также на сайте bashguсь.ru.